Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә Куръанда әйтә: "Я әйюһәлләзина аману тақулла ва кулу каулан садида" ди. Эй иман китерүчеләр ди, бары тик төзек, дөрес, файдалы сүзләр генә әйтегез ди. Димәк, бер нәрсә әйтергә телибез икән, димәк бу сүзебез дөрес булырга тиеш. Ялганда, ниндидер уйдырмышта, ниндидер анда кирәкмәс сүздә булырга тиеш түгел, ә бары тик файдалы, дөрес. Менә шулай эшләсәгез генә ди, нишлим ди? Юслих лакум аъмалакум ди. Сезнең гамәлләрегезне дә төзәтәчәкмен ди. Һәм галимнәр шушыңа әйтте, шушы аяткә таянып, әгәр дә гамәлең, эшең төзек, дөрес буласың килсә, син иң беренче сөйли торган сөйләмеңне, телеңне төзәтергә тиешсең. Телең төзәлә икән, бары тик файдалы, сүгенмичә, кирәкле сүзләр сөйли башлыйсың икән, Аллаһ Тәгалә гамәлеңне дә төзәтә.